Яңа татар жыры конкурсының җиңүчеләре билгеле. Барысы 28 катнашучы жюри тарафыннан зур бәя алган. Гала-концерт һәм бүләкләү тантанасы 27 февральдә пирамида концертлар залында үткәрелә. Бу хакта журналистлар өчен оештырылган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Бәйгедә катнашырга 347 гариза килгән. Әлеге бәйгенең максаты татар эстрадасы репертуарын эчтәлекле җырлар белән баету, заманча рух өстәү, милләтара дуслыкны ныгыту. Матбугат очрашуында катнашкан Зифа Нагаеваның жыры бәйгедә җиңү яулаган, ә Италиядан килгән Рәфис Хөснетдинов автор буларак та, җырчы буларак та чыгыш ясый. Татар жыры Башкортстан, Татарстан менә Россиядә гына кызыксынсалар дип әйтерем яңгышалар. Чөнки Италиядә дә билкам тил булса да, нык кызыксыналар Татарстан, татар тарихы белән, моңы белән, җырлары белән, артистлары белән, сәнгате белән нык кызыксыналар. Сүзләргә шул кадәрле рәхмәт өстенлек бирүгезгә, чөнки дә сүз барыбер да җырның әтисе, көе әнисе дип әйтер идем мин. Мин уйлыйм, биредә катнашу ниндидер бийеклек дәрәҗә яулар өчен генә түгел, бергәлекне исбат итә. Без татар эстрадасын үстерәсебез килә икән, аны яңартасыбыз килә икән. Әлбәттә килә, булган бөек мираска тимешә. Бу конкурска бик мотор җырлар килде. Мин шаккатып сыкланып аларны тыңладым. Мин бигрәк тә күбрәк аларның сүзләренә игътибар иттем.